Яңалыклар вакыты студияда Лина Хәсәншина. Безнең ишек алды программасы дәвам итә. Алдынгылар хәрәкәте әлбәттә дә ачылды. Шаяннар һәм тапкырлар клубын үз итүчеләр калабызда җыелды. Республикабыз рәисенең безнең ишек алды программасы Татарстанның ишек алларын төзекләндерү буенча уникаль масштаблы программа. 2020 елдан халыкның теләкләрен һәм эшләрнең сыйфатын саклап, Татарстанның төзекләндерүне таләп итә торган барлык күп фатирлы йортларындагы ишек алларын ремонтлый башладылар. Быел калабызның 41 ишек алды төзекләндереләчәк. Кайберләрендә эш инде башланды да. Безнең ишек алды программасы кысаларында ишек алларын төзекләндерү бу атнада башланды. 2023 елда Әлмәт районында 41 ишек алды үзгәрешләр кичерәчәк. Дүшәмбе 4 ишек алдында эшләр башланса, кичә тагын 2 ишек алдын төзекләндерүгә старт бирелде. 6 дворов уже начали работы. В следующих дворах в ближайшие дни будут проходить встречи жителей, презентации итоговых схем. И будем приступать к работам. Уже в ближайшие, наверное, 2 недели уже приступим больше половины дворов запланированных в этом году. Бүген безнең ишек алды программасы кысаларында төзекләндерү инде Сөләйманов урамы 13 йорт, 8 март урамы 12, Түбән Мактаманың Заводская урамы 16-18-20 йортлары, Рус Акташның төзүчеләр урамы 19 йорт һәм калабызның төзүчеләр проспекты 25 йорт ишек алларында бара. Бу атнаның сишәмбесеннән Пушкин урамы 37 йорт, Цеткин урамы 36 һәм Гыфиятуллин урамы 49 адреслары буенча урнашкан йорт ишек алларында да төзекләндерү эшләре бара. Вообще во всех дворах запланировано 6 видов работ. Это замена дорожного покрытия, строительство или ремонт тротуаров, установка освещения, детского оборудования, бытового оборудования и частичное озеленение. 4 ай дәвамында барлык планлаштырылган эшләр үтәлер һәм 25 августка төгәлләнер дип көтелә. Республикада чәчү кампаниясенә уңышлы старт бирелде. Татарстан алдынгыларыннан Әлмәт районы хуҗалыклары да калышмый. Бүген безнең иҗат төркеме Кичүшат хуҗалыгында булды. Рәдифа Нугманова дәвам итә. Кичүшат хуҗалыгы алдынгыларының өлгөр булуы районда күпләргә мәгълүм. Биредә барлык сезонлы эшне башлар өчен алдан хәстәрен күрәләр. Быел да гадәттәге план буенча эшләр вакытында башкарылган. Тракторлар ремонтланган, агрегатлар көйләнгән, ягулык һәм минераль ашламалар кайтарылган, орлыклар белән тәэмин ителгән. Нәтиҗәдә бүген басуларда җиң сызганып эшкә керешкәннәр. Полным ходом 9 апрельдә чәчүгә чыктык. Арпаларны хәзерге вакытта 180 гектар чәчелде дигән. Чәчелде безнең. Горчицага чыктык. Горчица 100 гектарында чәчелде уже бездә. Бүгенге көнне менә сулыга чыктык инде чәчәргә. План буенча хуҗалыкта 200 гектар солы, 280 гектар арпа, 330 гектар будай һәм 240 гектар гәрчич чәчәргә җыйналар. Булган җирләрне әзерләү һәм уҗымнарны эшкәртү күп еллык үлән мәйданнарына ашлама кертүдә бара. 3 техника чәчә. 3 техника. Культивациядә 2. Тормаларга чыктылар. Тормаларга 5 техника чыкты безнең. Иномарка агрегатлары белән бергә, техникасы белән проблем юк. Чәчү кампаниясында бүген 30лап кеше җәлеп ителгән. Кичүшат авылы уңганнары сезонның һәр вакытын тиешенчә файдаланырга гадәтләнгән. Мисал өчен чәчү вакытында алар иртәнге 7дән кичке 7гә кадәр эшлиләр. Әлбәттә инде чәчүчеләрне ашатуда басуга чыгып каралган. Төшке ашны ашау өчен төгәл ярты сәгать авыл хезмәтчәннәре көннең матурлыгыннан нәтиҗәле файдаланып калырга ашыга. Халык әйтмешли, язын чәчсәң, сазга чәч. Рәдифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. РДДМ алдынгылар хәрәкәте балаларны һәм яшьләрнең бөтен Россия иҗтимагый дәүләт хәрәкәте. Татарстан Республикасының беренчеләр хәрәкәте региональ бүлеге ел башында эшли башлады. Бүген алдынгылар хәрәкәте Әлмәттә дә ачылды. Бүген катнашучылар саны 26 укучы һәм студент. Ничек алдынгылар хәрәкәтенә кушылып һәм нинди юнәлешләрдә үсеп булган безнең материалда карагыз. С нами развей все таланты, образование, ЗОЖ, дипломатия, дюжины версий твоего занятия, триколором наша страсть. Бөтен Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтенең максаты кешеләрне берләштерү. Беренчеләр хәрәкәте балаларны һәм яшьләрне 12 юнәлештә үстерә. Мәгариф һәм белем, фән һәм технологияләр, хезмәт, һөнәр һәм үзешең, мәдәният һәм сәнгать, туган тел, милли мәдәният һәм гореф-гадәтләр, волонтерлык, патриотлык һәм тарихи хәтер, спорт, сәламәт яшәү рәвеше, медиа һәм коммуникацияләр, дипломатия һәм халыкара мөнәсәбәтләр, экология һәм табигать, туризм һәм сәяхәт юнәлешләре буенча аерым эш алып барыла.
Алина Паймолина беренчеләр хәрәкәте балаларның һәм яшьләрнең бөтен Россия иҗтимагый дәүләт хәрәкәтенең остазы. Ул Әлмәт бүлегендә фикердәшләрне җыя һәм һәрвакыт ярдәм итәргә, кешеләрне берләштерергә әзер. Мы такая точка, где собираем детей, сплочаем, развиваем. То есть я как наставница. То есть это первичное отделение, начинаем с нашего центра, сейчас потихоньку начнут сложиться открываться. Бөтен Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәте сафларына керү өчен будьдвижение.рф сайтында катнашучы буларак теркәлергә кирәк. Аннан инде мисал өчен Әлмәт бүлегенә ариза җибәреп була. Төп шарт балалар 6 яшьтән 18 яшькәчә булырга тиеш. Ознакайда шәһәр һәм Актүбә бистәсе балалар бакчаларында эшләүче татар теле тәрбиячеләре арасында муниципаль бәйге узды. Конкурсантлар үзләренең эш тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Милли колоритлы дидактик уеннар күрсәттеләр. Әлеге чара 9-нчы Салават күпре балалар бакчасы базасында үткәрелеп, анда 12 татар теле тәрбиячесе катнашты. Әлеге бәйге туган телләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында уздырыла. Аның максаты татар теле тәрбиячеләренең җәмгыятьтәге абруен күтәрү, аларның һөнәри осталык үрнәкләрен, эш тәҗрибәләрен тарату. Бүгенге бәйгенең тәртибенә килгәндә, анда Ознакай районы һәм Ознакай шәһәре мәктәпкәчә тәрбия бирү учреждениеларында эшләүче татар телендә тәрбия бирүчеләр катнаша. Яшь үзенчәлекләре һәм стаж исәпкә алынмый. Катнашу шәхси. Районда барлыгы 55 балалар бакчасы бар. Аларның 34-ндә татар телендә белем һәм тәрбия бирелә. Балаларга татар телендә тәрбия биргәндә кызыксындыру чарасы буларак инновацион технологияларда кулланам. Әлеге бүгенге бәйгедә мин шулай ук яңарышлар алып килдем. Мондый зур бәйгеләрдә катнашуым беренче тапкыр һәм бүген чит илдә бик киң таралган Вимельбух уенының бәйгегә мин татар телендәге вариантын дип әйтгәндә алып килдем. Беренче өлештә конкурсантлар туган телдә сөйләшәм дигән үз презентация тәкъдим иттеләр. Әдәбият сәнгать әсәрләрен аңлау һәм үзләштерү туган телдән башка гына мөмкин түгел. Бәйгенең икенче өлешендә исә милли колоритлы дидактик уеннарның әһәмияте, практик һәм эстетик яктан көндәлектә кулланылышы күрсәтелде. Иң беренче башта бала әйтергә тиеш татарча саф татар телендә рәсемдә нәрсәләр күрсәтелгән. Мәсәлән, алма. Барлык чыгышларны караганнан соң жюри бәйгенең җиңүчесен билгеләде. Гран-при иясе итеп 19-нчы Тамчыкай балалар бакчасы тәрбиячесе Лимуза Мустафина танылды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Мартта Әлмәттә Татнефть компаниясе ярдәме белән Шаяннар һәм Тапкырлар клубы Идел буе лигасының яңа сезоны фестивале узды. 15 команда юморда көч сынашты. Аларның иң яхшылары уенның киләсе этабына узып, яңадан Нефтче мәдәният йорты сәхнәсендә очрашты. Шаяннар һәм Тапкырлар клубы командаларының чыгышын Алия Бәйрамалова күзәтте. 1-8 Центральный лиги КВН Поволжья. Мы начинаем КВН. Сәхнәдә фестиваль этабын узган 7 команда очрашты. Алар Әлмәт тамашачысы белән танышырга өлгергән инде. Әмма алар арасында фестивальгә килергә өлгермәгән югары лигадан төшкән сюрприз командасы Парни из Уфы, Уфа егетләре командасы да бар иде. Уфаллар инде югары лигада уйнап, шактый тәҗрибә туплаган. Ә менә Казаннан Рамазан командасы киресенчә бу уенга гына җыелып беренче тапкыр чыгыш ясый. Алай булуга карамастан егетләр чыгышларын уйлап табу процессын җайлаштырганнар. Нам придумывать нейросеть сейчас очень удобно. Вбиваешь, что тебе надо, и она, в принципе, сама выводит. Очень креативно, я считаю. Так что, если что, мы оценки сегодня ставим в первую очередь нейросеть. Посмотрим, победит сегодня искусственный интеллект, естественно, или нет. Алардан кала уенда Самара, Оренбург, Пермь, Пенза командалары катнашты. Уен 2 өлештән торды. Танышу, визитка һәм кинодан күренеш бәйгесе. Сухое полотенце вытирает лучше, чем влажное. Но влажная салфетка... Она же вытирает лучше, чем сухая. Двойной парадокс. Жюри командаларны 5 баллы шкала буенча бәяләде. Уеннарның киләсе этабына 4 команда узды. Пермь дәүләт милли тикшеренү университеты һәм ир-атлар җыелма командасы. 360, 360 һәм Уфа егетләре командалары. Алия Бәйрамалова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Biz komandalarning bir otna oldan Elmetga kilülerin bilip, komanda a'zalaridan eksklüziv intervyu aldık. Onda ular aktual so'rovlarga javob berdi hem o'yinga planlari bilan o'rtoqlashdi. Әгәр шаяннар һәм тапкырлар клубы уеннарының телевизордан яки залдан тамашачы буларак карасаң, командалар чыгыш ясарга күңелле, гади, эң мөһиме тиз әзерләнә кебек тоелырга мөмкин. Ләкин бу алай түгел. Командалар уенга кадәр бер атна алдан Әлмәттә җыела һәм чыгышларны редакциялау этабын үтәләр. Уенчылар үзләре бу процессны кыскача редактура дип атый. Приезжает там творческий коллектив, команда КВН, и начинает редакторам показывать, рассказывать те шутки, которые они придумали за все это время, собранные в какие-то там конкурсы. А мы начинаем с позиции своего опыта, мы начинаем со стороны просто советовать, рекомендовать, что-то убирать, что-то предлагать, помогать командам собирать этот материал уже в более такие цельные конкурсы. Кайбер командаларга чыгышларын тулысынча кире үзгәртергә туры килә. Мы сейчас нон-стопом пишем шутки, потому что у нас не все еще готово, несмотря на то, что игра послезавтра. Будем, скорее всего, сегодняшнюю ночь всю писать шутки и репетировать завтра. Тоже нас ждет очень тяжелый день, но мы работаем, мы стараемся, мы в тонусе в юмористическом, мы прикалываемся, угораем, и все у нас будет хорошо. Чыгыш әзер булганнан соң репетициялар башлана. Ул әле сәхнәгә чыгарга берничә минут кала да дәвам итә. Һәр чыгыш алдыннан командалар дулкынлануларын төрлечә баса. Кемдер репетиция ясый, кемдер ял итә, ә кемнеңдер үзенең лайфхаклары бар. Либо расслабиться и просто полностью отдаться вот тем вот эмоциям, которые ты испытываешь, и выйдя на сцену, ты их выдаешь в зал. И зал чувствует же эмоции, которые у тебя есть. И главное просто переделать страх в уверенность, то есть поменять полярность и выдать все в зал. Либо можно просто очень быстро успокоиться. Я могу показать технику специальную, которую использую лично я. Делаем глубокий вдох. И когда у нас уже легкие полны кислорода, мы делаем еще один. И выдыхаем. Углекислый газ попадает в мозг, и тем самым снимается напряжение абсолютно со всего, и чувствуешь себя абсолютно спокойным и расслабленным. Команда ул чыгыш ясаучы кешеләр генә түгел. Күп кешеләр сәхнә артында кала, әмма чыгыш сыйфаты алардан тора. Мәсәлән, тавышта утыручы кешеләрне уенчылар звукач дип атый. Звукач, он должен вовремя включить отбив, либо убрать музыку, либо добавить, чтобы обозначить шутку. То есть он помогает людям понять, что когда нужно хлопать, аплодировать и смеяться, разумеется. Уен көнендә командалар билгеләнгән урынга берничә сәгать алдан киләләр. Режиссер белән тагын бер репетиция уза, тавышны тикшерү, номерларны кую буенча кайбер детальләрне төгәлләү уза. Аннан ни булуын без сәхнәдә күрәбез. Олия Байрамалова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт драма театрында 3-нче номерлы балалар музыка мәктәбе укучыларының хисап концерты булды. Укучыларның чыгышларын аларның остазлары, әти-әниләре һәм безнең иҗат төркеме карады. 3-нче номерлы Әлмәт музыка балалар мәктәбе коллективы бүген үзенең кунакларына 20дән артык номер әзерләгән. Сәхнәдә чыгыш ясаучылар ел дәвамында айрата яхшы уңышларга ирешкән уку алдынгылары. Сәхнәдә музыка мәктәбенең нәни биючеләре. Алар әле 2нче уку елын гына тәмамлый. Шулай да күп сала тамашачылар каршына чыгарлык осталык та, тәвәккәллек тә туплап өлгергәннәр. Мы, конечно, в первый раз пока еще выступаем на таком большом концерте, а так мы представляем свои номера. Но в детский сад приходим с выступлениями, в центральной библиотеке часто выступаем. Вот. А это наше первое большое мероприятие. А другие дети у нас еще выступают на конкурсах, лауреаты конкурса «Браво» городского, ну и так далее. Сабыйларның уңышларын уртаклашырга дип әти-әниләре, әби-бабайлары да килгән. Минзәлә Пасафина бүген оныгы Азалияны күрер өчен махсус якыннары белән җыелган. Сабыйларның эшкерсез елмаюларына, чын күңелдән тырышуларына шатланып утырам, ди ул. Дулкынланып карап утырдык, без барыбыз да килдек, әнисе, әтисе, энесе, сеңлесе бик яратып карадык концертларның. Рәхмәт, алып баручыларга рәхмәт, балалар белән шөгыльләнүчеләргә,
бик зур рәхмәт. Эльвира Минсалиховнага бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Мондай очрашулар елга бер була. Тик һәр очрашу кабатланмас, үзенчәлекле. Берәүләр уку тәмамлап китә тора, алар урынына яңа сәләтләр килә. Для нашей школы очень результативный год в этом году. Наши ребята участвовали, начиная во всероссийских международных конкурсах, таких как начиная от «Страна поющих соловья», «Урсал Тауда». Также наши ребята ездили в Москву, ансамбль скрипачей «Вива» стал лауреатом первой степени. Ансамбль гитаристов «Мозаика» ездили в Казань. Они также стали лауреатами первой степени. Сәгать ярым тамаша барышында музыка мәктәбе барлык юнәлешләрендәге эшен күрсәтә алды. Һәр чыгыш көчле алкышлар белән үрелеп барды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина, монтаж операторы Оля Берамалова, сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.